Мөбарәк булсын бүгенге җыелышуыбыз. Иншалла, сезнең белән без бүген Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге Ислам мәдәни үзәге тарафыннан оештырылган ифтар мәҗлесенә җыелдык. Безнең юнәлеш бик киң. Төп нинди юнәлеш булачак сездә? Безнең мәдәният. Бүгенге көндә без татар телен саклап калу һәм татар телен балаларыбызга өйрәтү, җиткезү аны һәм үзебезнең тарихыбызны белү, тарихыбызны тарату һәм шул ук нигездә ислам динен, ислам кануннарын хәнифи мәзһәбе буенча киңрәк тарайту, бу үзенә ала. Шулай ук аннарысы матди яктан тәэмин итү белән була. Бүгенге көндә бит, әлбәттә, дин хөкүмәттән аерылгач, бюджетта юк. Ә каян финанслар табырга? Ә кайдан киләчәк финанслар? Ислам өлкәсе үзе эшләп табырга кирәк. Бүгенге көндә бик күп илләрдә вакф дигән система бар. Вакф дигән. Бездә ул юк, вакф системасы. Менә бу Ислам культура мәркәзе бер яктан вакф системасын алып барып, шуны дәвам итәчәк. المصطفى الصفي صلى عليه الله.